Акыл батыл тапшыруының өченче этабы дәвам итә һәм икенче уеныбыз безнең бүген. Икенче уенның катнашучылары Зилә һәм Алмаз. Инде беренче ике этап нәтиҗәсендә аларның хайран югары баллар тупладылар. Зиләнең 152 балл, Алмазның 145 балл булып килде. Бүген ничә баллга уйнарлар алар? Вакыт күрсәтер. Исәнмесез, беренчедән. Исәнмесез. Кәефләрегез ничек? Яхшы. Сез уенга әзерме? Әйе. Бүгенге уеннан нәрсә көтәсез? Алмаз, синнән башлыйк әле. Төрле авыр сораулар һәм яңалык, яңалык, яңалыклар. Яңалыклар да. Әйе. Авыр сораулардан курыкмыйсың соң? Инде бит э, финалга әз генә вакыт калды. Бераз генә курыкам. Шулай да финалга узасың киләдер инде. Әйе, килә. Менә нишләргә кирәк финалга узар өчен? Ну, беренчедән, бу телепередачага әзерләнергә кирәк баш һәм интернет, интернет яки китаплар укып әзер сорауга җаваплар бирергә. Син әзерләндең? Әйе. Синең әзерлегеңне бәяләрбез, тикшерербез. Инде көндәшең Зилә, нәрсә көтә бүгенге уеннан? Минемчә, бу уен мавыктыргыч булырдыр. Мин бу уенда авыр вопрослар, ой, авыр сораулар булыр дип көтәм инде. Алардан әз-мәз куркам. Ләкин әзерләндең. Әйе. Финалга узасың киләме? Әйе. Яхшы. Алайса мин сезнең һәр икегезгә дә уңышлар телим. Игътибарлы булыгыз. Һәм сез әзер булсагыз, уенны башлыйбыз. Егетләр, кызлар, беренче турыбызны башлыйбыз. Ул гадәттәгечә сорауларга җавап тап, дөрес җавап дип атала. Һәр вакытта буенча сезгә өч сорау әзерләнгән, җавап вариантлары бирелгән. Балларны сез үзегез куясыз, дөрес булса. Балл сезнең исәбегезгә була, юк икән инде баллны алырга булабыз. Әзерме? Әйе. Беренче сорауны укыйм. Күп еллык туң булмаган бердәнбер материк. Димәк, кайсы материкта күп еллык туң юк? Сорауга беренче булып Зилә җавап бирер. Ничә балл куясың? Ун балл куям. Алмаз? Мин дә ун балл куям. Әлбәттә, унар балл. Димәк, материкларны саныйбыз. Австралия, Африка, Көньяк Америка, Евразия, Төньяк Америка. Зилә? Австралия. Минемчә, күп еллык туң булмаган бердәнбер материк ул Австралия. Дәлилли аласыңмы? Чөнки ул бик җылы як һәм ул экваторга якын урнашкан һәм анда ул иң таусыз материк булып чутлана һәм шуның өчен анда күп еллык туң булмаска тиеш. Алай дисәң, Африкада бит экватор янында урнашкан, экватор аның өстендә уза. Әмма анда бик анда таулы җирләр бар. Ә Австралия ул иң тигез җир дип, иң тигез материк дип шутлана. Ә Африкада бик күп таулар, возвышенность. Синең фикерләвеңне аңладым мин. Ә менә Алмаз, синең белән килешә микән, юк микән? Мин Зилә белән килешәм. Австралия, Австралия, Австралиядә күп еллык туңлар юк. Күп еллык туң ул тирәндә ятучы, температуралары ел әйләнәсе 0 градустан түбән булган, бик озак вакытлардан бирле эремәгән тау токымнары катламы. Зиләнең тулы җавабы чыннан да бик дөрес. Алмазныкы да әлбәттә дөрес. Ә ләкин Зилә безгә тулы җавап бирде. Афәрин. Австралия чыннан да бердәнбер материк, күп еллык туң булмаган. Дәвам итәбез, икенче сорау. Түбәндәге күренекле шәхесләрнең кайсысы гаять бай картиналар коллекциясе туплый? Коллекционерны атарга кирәк. Сорауга беренче булып Алмаз җавап бирер. Ничә балл? Мин бу сорауга 10 балл куям. Зилә? Мин дә бу сорауга 10 балл куям. Кабул иттем. Ә хәзер мин сезгә коллекционерларның исемнәрен укыйм. Бәлки араларында коллекционер булмаганнар да бардыр. Димәк, Алексей Бахрушин, Константин Станиславский, Павел Третьяков, Лев Панкрягин, Александр Бородин. Картиналарны коллекционер бу Павел Третьяков, чөнки безнең Россиядә Третьяковский галерея бар. Анда иң танылган шәхесләрнең һәм художникларның картиналары җыелган. Мин, мин Алмаз белән килешәм. Мин дә дөрес җавапны Павел Третьяков дип шиклим, чөнки ул 40 ел буе үзенең үзенең белән бергә бер вакытта яшәгән кешеләрнең һәм бүтән бүтән шәхесләрнең живопись, портрет жанрларында жанрларындагы төрле картиналарны җыйган һәм ул бик зур галерея җыйган. Менә бит сез чыннан да сәнгать белән әзме-күпме хәбәрдар икән. Җавабыгыз дөрес. Бер туган Третьяковлар үз нәселләрен Донга күмгән шәхесләр. Бу инде мәгълүм, чыннан да. Павел Михайлович әле егет чагында ук картиналар коллекциясе туплый башлый. Сергей Михайлович үзен һәвәскәр коллекционер дип исәпләсә, Павел Михайлович моны үзенең гомер эшенә әверелдерә. Ул үзенең гаять бай картиналар коллекциясен һәм мәхрүм энесе галереясын Мәскәүгә бүләк итә. Атаклы Третьяков галереясы шулай туа. Афәрин, дәвам итәбез. Өченче сорау. Орлыкларның шытуы өчен кирәк булган иң мөһим шартлар. Бу сорауга беренче булып Зилә, син җавап бирерсең, ничә балл? 10 балл куям. Алмаз? Мин дә 10 балл куям. Димәк, җавап вариантларын тәкъдим иттем. Димәк, орлыкларның шытуы өчен кирәк булган мөһим шартлар. Орлыкларның бүрткән булуы, су, һава һәм җылылык, дымның җитәрлек булуы, кислород һәм җылырак, су, һава, тук орлыклар. Минемчә, дөрес җавап ул дым, кислород һәм оптималь температура. Оптималь температура ул нәрсә инде ул? Җылылык. Димәк, синең әйтүләрең икенче вариантка туры килә. Әйе. Җавабыңны кабул иттем. Дөресме, юкмы? Без хәзер белербез. Алмаз, синең җавабың. Орлыкны шыту өчен су, һава һәм җылылык кирәк дип уйлыйм. Орлыклар яхшылап шытсын өчен, чыннан да, дым, кислород һәм җылылык. Бик дөрес җавап бирдегез, афәрин. Һәр икегез дә беренче турда 30 балл эшләдегез. Инде киләчәктә, киләсе турларда да сез шулай тигез барырсызмы, юкмы? Ничек барасыз? Тигез барачаксыз. Бәлкидер. Бәлки, белмибез. Бирешергә уйламыйсыз. Ярый, бу миңа ошый. Димәк, безнең уеныбыз кызык булачак. Без сезнең белән хәзер һәрберегезгә дә бишәр тезис бирәчәкбез. Алар арасында дөресләре һәм ялганнары бар. Һәр дөрес туры килүегез өчен, дөрес җавабыгыз өчен сезгә 5 балл каралган. Алмаз, икенче турны синең белән башлыйбыз. Димәк, сиңа 5 тезис әзерләнгән. Хәзер син аларны укып, әйтеп бирергә тиеш булачаксың. Кайсы дөрес, кайсы инде ялган, дөрес түгел. Телдәге барлык сүзләр җыелмасы лексика дип атала, бу дөрес. Өчпочмакларның почмаклары суммасы 270 градус, бу дөрес түгел, ялган. Ничә соң? Аны дөрес төгәл әйтә алмыйм, ләкин 270 түгел. Или, ага. Футбол туган җире дип Англия санала, бу ялган дип уйлыйм. Байкал җирдәге җир йөзендәге иң зур күл, бу дөрес. Фитофтора томат һәм бәрәңге бәрәңге өчен куркыныч. Фитофтора. А, фитофтора томат һәм бәрәңге өчен куркыныч, бу дөрес дип. Фитофтора нәрсә соң? Бу лишай, лишайник түгел инде. Вирус. Авыру. ГМБ. Авыру. Авыру. Димәк, син безнең өч тезисны дөрес дип атадың. Шулай итеп, син безнең бу турда 15 балл туплый алдың. Хәзер инде синең чиратың. Сиңа шулай ук 5 тезис әзерләнгән. Әйдә, аларны тәкъдим итәбез һәм кайсы дөрес, ялган икәнен ачыклыйбыз. Беренче тезис. Тын океанда гигант, гигант көрән суүсем тәүлеккә 45 сантиметрга үсә. Минемчә, бу тезис дөрес. Шулайдыр, бәлки. Болай уйласаң инде, обычный суүсемнәре 2 метрга хәтлек үсә алалар. Дөрес дип саныйсың. Кем ул зат, кем ул зат алмашлыгы? Бу тезис дөрес түгел, чөнки кем ул сорау алмашлыгы. Иң иң кодрәтле Алла дип мисырлар кояшны санаганнар. Монысы дөрес. Амон-Ра Амон-Ра Алласы и мисырлар Амон-Ра Алласын иң кодрәтле дип санаганнар. Бер, бәрәкәт сүзе фарсы теленнән кергән. Бу тезис дөрес. Әйләнәнең, әйләнәнең диаметры радиусыннан ике тапкырга озын. Минемчә, бу дөрес. Чөнки диаметр равно 2r. Формуланы искә төшердек инде син безнең. Син безнең дүрт тезисны дөрес ачыкладың, ә менә берсендә ялгыштың. Бәрәкәт сүзе фарсы теленә түгел, гарәп теленә кергән. Шулай итеп, син бу турда 20 балл эшләдең. Шунда да икенче турыбыз ахырына якынлашты. Уен сезгә ошыймы, дәвам итәбезме? Әйе. Алайса, өченче турга күчәбез. Өченче тур безнең өченче этапта тулаем тарих фәненә багышланган. Бүген исә без сезнең белән Алтын Урда дәүләте турында сөйләшербез һәм аның белән идарә иткән ханнарга тукталырбыз. Сезгә биш хан тәкъдим ителгән, сезгә шуларны дөрес итеп тезергә кирәк булачак. Һәр дөрес туры китерүегез өчен сезгә 5 балл. Шулай итеп, бу турда да сез 25 балл эшли аласыз. Димәк, Идегәй, Үзбәк хан, Туктамыш хан, Бирдебәк хан, Мамай хан. Беренче итеп Үзбәк хан. Әйе. Икенче итеп Бирдебәк хан. Әйе. Икенче итеп Өченче. А, өченче итеп Туктамыш хан. Дүртенче итеп Мамай хан һәм бишенче Идегәй. Димәк, беренче Үзбәк, икенче Бирдебәк, өченче Туктамыш, дүртенче Мамай һәм соңгысы Идегәй дигән сүз. Әйе. Мамай белән Туктамыш хан арасында син буталдың бераз гына. Киресенчә кирәк иде. Шулай да, шулай ук бу турда син 15 балл эшләдең. Беренче Үзбәк хан, аннан соң аннан соң Бирдебәк хан, аннан соң Мамай, аннан Туктамыш һәм Идегәй. Биш ханны да син дөрес хронологик тәртиптә тездің, шуның өчен синең исәбеңә 25 баллны өстибез. Афәрин! Егетләр, кызлар, шулай итеп без сезнең белән өч турга йомгак ясадык һәм безнең әлеге Зилә өстенлек белән бара. Шуңа күрә беренче булып теманы ул сайлаячак. Дүртенче турда сезгә мүкләр, борынгы Греция һәм Галиәсгар Камал иҗаты дигән темалар бирелгән. Кайсы теманы сайлыйсың? Мин борынгы Греция темасын сайлыйм. Яхшы тема сайладың, Алмаз син? Мин мүкләр темасын сайлыйм. Яхшы. Ни өчен син борынгы Грецияне сайларга булдың? Чөнки ул минем иң белгән темадыр. Минем уйлавымча, һәм борынгы Греция тарихы бик кызыклы. Һәм без аны 5 класста бик төгәл өйрәнә идек. Син тарихны гомумән яратасыңмы? Әйе. Уңышлар телибез. Син әзер булсаң, беренче сорауны яңгыратам. Арыслан капкасын кайсы шәһәрдә күрергә мөмкин? Микена, Тиринф, Пилос, Афина. Арыслан капкасын Микена шәһәрендә күреп була. Грециянең иң бай шәһәрләренең берсе Микена. Ул Көньяк Грециянең кыялы калкулыгында урнашкан. Зур ташлардан салынган кирмәнгә арыслан капкасы аша кергәннәр. Бу капка өскә яссы плитә салынган ике таштан төзелгән. Плитә өстенә известь таштан ясалган өчпочмак куйганнар, анда ике арыслан чыгып ясалган. Чыннан да бу Микена шәһәрендә урнашкан. Афәрин, дәвам итәбез. Икенче сорау. Түбәндәге геройларның кайсысы Гомерның Илиада поэмасы герое түгел? Димәк, дүрт герой бирелгән, аның берсе Илиада поэмасы герое түгел. Агамемнон, Ахиллес, Гектор, Пенелопа. Минемчә, бу Пенелопа, Пенелопа Гомерның Илиада поэмасына керми. Ни өчен? Ул нинди поэма? Нинди әсәрдә? Пенелопа ул Одиссейның хатыны бугай. Чыннан да Пенелопа Одиссея поэмасы герое, ул Итака утравы патшасы Одиссейның хатыны. Афәрин, дип дөрес җавап бирдең син. Грекларның диңгез алласы дип яңгырый киләсе соравыбыз. Һәм җавап вариантлары Зевс, Посейдон, Аид, Аполлон. Э, Посейдон. Чөнки ул грекларның су патшасы. Су патшасы, диңгез алласы. Әйе, Посейдон чыннан да диңгез алласы һәм соңгы соравыбыз Троя сугышы кайчан була? Безнең эрага кадәр 1300 елда, безнең эрага кадәр 1200 елларда, безнең эрага кадәр 1100 елларда, безнең эрага кадәр 1250 елларда. Э, минемчә, дөрес җавап ул безнең эрага кадәр 1200 э, елларда. Троя сугышы. Троя сугышы булган. Менә бит. Дүрт сорауга да тиз арада төп җавап бирдең. 20 балл сиңа. Афәрин. Алмаз, син безнең мүкләр темасын сайладың. Бу тема сиңа катлаулы кебек тоелмыймы? Тоелса да, ул миңа якынрак. Дүрт. Башка тема, өч тема арасында. Яхшы. Инде мин сиңа хәзер дүрт сорау яңгыратачакмын. Синнән мөмкин кадәр тизрәк җаваплар көтеп калам, яме? Игътибарлы бул, киттек. Мүк нинди үсемлек? Җавап вариантлары: түбән төзелешле, симбиотик организм, югары төзелешле споралы үсемлек, югары төзелешле орлыклы үсемлек. Мин уйлыйм, мүкләр бу симбиотик организмнар. Симбиотик. Яхшы. Мүкләрнең тәннәре сабак һәм яфраклардан торганга һәм алар споралар белән үрчегәнгә күрә, аларны югары төзелешле споралы үсемлекләр диләр. Шуңа күрә бу сорауга син дөрес җавап бирмәдең, ялгыштың. Дәвам итәбез икенче сорау. Түбәндәге үсемлекләрнең кайсысы мүк түгел? Берсе мүк түгел. Ричия, күке җитене, сфагнум, ульва. Ульва ул су үсем. Чыннан да ульва ул су үсем, ул диңгез һәм океан суларында яши, 30 сантиметрга якын озынлыкта һәм нибары 2 күзәнәк калынлыгында. Икенче төрле аны диңгез салаты диләр. Бусына дөрес җавап бирдең. Дәвам итәбез өченче сорау. Сфагнум башка мүкләрдән нәрсәсе белән аерыла? Ризоидлары юк, тамырлары бар, яфраклары юк, сабагы бар. Минем фикеремчә, сфагнум башка мүкләрдән аерыла, аның яфраклары юк. Дөрес җавап, ризоидлары юк. Дәвам итәбез. Түбәндәге мүкләрнең кайсылары бавырчыл мүк? Ричия, маршанция, сфагнум, күке җитене. Бавырчыл мүк бу ричия. Ричия яки маршанция. Бу очракта ике дөрес җавап иде. Ләкин син дөресен әйттең, шуңа күрә без сиңа 5 балл куябыз. Шулай итеп, син бу турда 10 балл эшләдең. Афәрин. Инде дүрт турда артта калды, ләкин нәтиҗә ясарга бераз гына иртәрәк. Зилә безнең 95 балл туплады, ә Алмаз 70. Хәзер инде тагын соңгы уеннан соң без гомуми уен исәпләрен барлыйбыз һәм инде иң күп балл туплаган уенчыларны тагын бер финалга дәшәбез. Ә инде ул сез булырсызмы, юкмы, соңгы уеннан соң гына белә алабыз. Шулай да мин сезгә киләчәктә уңышлар телим. Сезнең белән яңа очрашулар насыйп булсын иде. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бу уен бераз генә булса да, элек уеннан авыррак булган, ләкин авыррак булган очракта ул кызыграк була.